Ankara'da 14 saat isenmisiz muhtaram tыңлаучылар. Бүген 2025 елның 22 март шимбе көне сез турыдан туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT-Dinle кушымтасыннан Вот Is радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче ширеге программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Тапшыруыбызны Коръән Кәримнең Исра сүрәсенең 23-нче алып 27-нче кадәрге аятлары белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا صدق الله العظيم Рахман ва Рахим булган Аллаһ исме белән. Раббың бер тик үзенә генә гыйбадат кылыгызны, ата-анагызга да икелекле булугызны катгый рәвештә буйырды. Аларның берсе яки икесе дә сезнең янда картайса, аларга туйдым сездән димәгез, аларны битерләмәгез. Икесенә дә яхшы мөгамәләдә булыгыз. Михербан һәм түбәнчелек белән алар алдында күңел канатларыңны җәйдә әйт.
Раббым, сабый чагымнан алып, алар мине ничек сөеп үстергән булса, син дә аларга шулай мәрхәмәтле бул дип дуга кыл. Раббыгыз сезнең күңелегездә ниләр барын, ата-анагызга булган мөнәсәбәтегезне бик яхшы белеп тора. Сез ата-анагызга игелекле булсагыз, шуны белеп торыгыз. Аллаһ яманлыктан ваз кечеп, тәүбәгә юнәлгәннәрне аеруча ярлык куячак. Туганнарыңа, мохтаҗларга, юлчыга үз хакларын бир. Мәгънәсезгә исраф кылма. Малын әрәм-шәрәм итүчеләр, шайтанның кардәшләре. Шайтан исә Раббыга шөкер итмәүче зат. Мөхтәрәм, сез Коръән Кәримнең Исра сүрәсенең 23-нче алып 27-нче кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Соңгы хәбәрләр. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган төрки дөньяның хезмәттәшлеге ныгый барган саен төбәктә тынычлык җилләренең тагында көчлерәк исәчәген әйтте. Ул бу хакта Истанбул Халич конгресс үзәгендә үткәрелгән 21 март Нәүрүз бәйрәме уңаеннан оештырылган программада ясаган чыгышында җиткерде. Эрдоган төрки дөнья буларак иң зур гарантияларның бердәмлек һәм бергәлек булуын белдерде. Аллаһка шөкер, соңгы елларда ясаган үзара адымнарыбыз белән без моңа кадәр күз алдына да китерә алмаган урыннарга килдек. Хезмәттәшлегебезне энергиядан сәүдәгә, иминлектән билем бирүгә, туризмнан элемтәгә кадәр бөтен өлкәләрдә ныгыттык, диде илбашы. Эрдоган иң авыр вакытларда бергә булуларын, шатлыкларны да уртаклашуларын ассызыклады. 30 еллык оккупациядан соң Карабахның азат ителүе белән төбәктә яңа чорның ишекләре ачылды. 6 февраль җир тетрәүләреннән соң төрки җумһуриятләрдән кардәшләребез милләтебезгә беренче булып ярдәмгә килүчеләр арасында иде. Телдә, фикердә, эштә бердәмлек дип әйткән мәрхүм Исмагыйль Гаспралы күрсәткән юлда тотырлыклы рәвештә алга барабыз, диде Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган. Халыкара Төрки мәдәният оешмасы Төрксой 21 март халыкара Нәүрүз көне уңаеннан Әнкарада ифтар программасы оештырды. Төрки дөньяның уртак бәйрәме Нәүрүз билгеләп үтелде. Тышкы эшләр министры урынбасары тулы вәкаләтле илче Берес II төрки халыклар өчен Нәүрүз табигатьнең яңадан уянуын, яңаруны, дуслык һәм тынычлыкны символлаштыручы бәйрәм. Ул тарих буенча күп цивилизацияларда эз калдырган уртак мирасыбыз дип әйтте. Чыгыш ясаучылар Нәүрүз бәйрәменең төрки дөньяның уртак бәйрәме булуына басым ясадылар. Аның төрки дөньяда зурлап билгеләп үтелүен ассызыкладылар. Түрксой гомум сәркатибе Солтан Раев исә Нәүрүз төрки мәдәниятының асылы, бердәмлекнең, кардәшлекнең һәм уртаклашуның исеме дип белдерде. Программа ахырында йомырка бәрдерү йоласы үткәрелде. Кунаклар аннан соң истәлеккә күмәк фоторәсемгә төштеләр. Израиль Газа сызыгында геноцид башкаруны дәвам итә. Израиль гаскәрләре тагын балаларны тәмик итеп алды. Балаларын югалткан фәлестинле әти-әниләр аларның мәетләре янында күз яшьләре түктеләр. Соңгы 24 сәгатьтә Газа күләмендә 20 тирәсе фәлестинле Израиль һөҗүмнәрендә гомерен югалтты. Күп тапкырлар көченүгә мәҗбүр ителгән Газа халкы кабат юлларга чыкты. Израиль армиясе Газаның төн ягында яшәүчеләрне көньякка мәҗбүри күчерү өчен эвакуация буйрыгы чыгарды. Израиль Төркиянең Газада төзегән Төркия-Фәләстин дуслык хастаханәсенә һөҗүм итте. Басып алучы Израиль гаскәрләре хастаханәгә шартлаткычлар урнаштырды һәм ерактан идарә итү белән хастаханәне шартлатты. Төркия-Фәләстин дуслык хастаханәсендә яманшыш белән авыручылар дәвалана иде. Бу хастаханә Төркия хезмәттәшлек һәм координация агентлыгы ТИКа тарафыннан 2011-2017 елларда төзелде. 33,400 квадрат метр мәйдан белән ул Газаның иң зур хастаханәләреннән берсе иде. Хастаханәне җимерүгә Төркия кескен реакция белдерде. Тышкы эшләр министрлыгы һөҗүмне ләгънәтләде. Рәсми белдерүдә халыкара җәмәгатьчелекне Израильнең канунсыз агрессиясына каршы конкрет һәм кисәтүче адымнар ясарга чакырдылар. Иң беренче булып Нетаньяху һәм Фәләстиндәге кешелек җинаятьләреннән җаваплы башка кешеләрнең иртәме соңмы хөкемгә тартылачагы ассызыкланды. Берләшкән Милләтләр оешмасы да хастаханәгә һөҗүмгә реакция белдерде.
БМО сөзчесе урынбасары Фархан Хак медицина аскырмаларына ясалган һөҗүм аны кем ясауына карамастан халыкара кешелек хукукын бузу була дип әйтте. Фәләстин-Төркия дуслык хастаханәсенең шартлатылуын Хамаста кискен реакция белдерде. Израиль һәм аның җитәкчеләрен хастаханәгә һөҗүм өчен халыкара мәхкәмәләрдә хөкем итәргә чакырдылар. Төркия җыелма футбол командасы УЕФА Милләтләр Лигасының плей-офф туры реванш матчы кысаларында 23 мартта Венгрия командасы белән очраша. Матч Пускас Арена стадионында Төркия вакыты белән 20 сәгатьтә башлана. Истанбулда булган беренче матчта Венгрияны 3-1 исәбе белән җиңгән Төркия җыелма командасы А лигасына күтәрелү өчен бу матчка өстенлек белән чыга. Төркия круиз карап туризмының мөһим маршрутларыннан берсе 2024 елда Төркиягә 1195 круиз кемәсе белән 1,889,426 юлчы килде. Быелның 2 аенда круиз туризмында рекорд куелды. Гыйнвар һәм февраль айларында 62512 юлчы килде. 2025 елга максат круиз карап туризмында юлчы санын 2 миллионнан арттыру. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Бу Фәлестин җирләре, ләкин ихтимал сез белгән урын түгел. Бу Фәлестин Америка Кушма Штатларының уртасында, Иллинойс штатында урнашкан кечкенә бер авыл. Монда 2000-нән әзрәк кеше яши, тыныч, имин җәмгыять, һәркемне белә торган урын. Америкадагы шушы авылның якын көнчыгыштагы Фәлестин дәүләте белән нинди бәйләнеше барсын? Бөтен гомерен Америкадагы Фәлестиндә үткәргән 76 яшьлек пенсионер Джади Бекс еллар буе арткы ишеген бикләмәгәнен әйтә. Бекс нәкъ атасы һәм алардан алдагы буыннар кебек бу авылда туып үскән. Әнисе күптән түгел 101 яшен тутырган. Бик күп җирле авыл хуҗалыгы 100 елдан артык инде бер гаиләгә карый. Нәкъ хәзерге вакытта 5 миллионнан күбрәк кеше янау астында яшәүче Фәлестиндәге буыннан буынга күчкән йортлары кебек. Бүген Израильнең Газа каршы сугышы 1 елдан артык дәвам иткәндә, якынча 2 миллион фәлестинне үз җирләреннән күчеп китәргә мәҗбүр булды. Американың орта көнбатышындагы шушы кечкенә авыл ни өчен якын көнчыгышның тарихи җирләре белән бер үк исемне йөртәсең? Бер 1678 елга әйләнеп кайтыйк. Бер француз сәяхәтче тикшерүчесе киләчәктә АКШ булачак бу төбәккә килеп җитә. Жан Ламутте авыл уңышының үзенә сөт һәм бал аккан якны хәтерләтә дип әйтә. Бу тасвирлама еш кына якын көнчыгыштагы Фәлестин төбәге белән бәйләнешле кылына. АКШта чит ил төбәкләре исеме белән аталган күп урыннар бар. Мәсәлән, Пенсильваниядагы Либанон һәм Охиодагы Даблин кебек. Ләкин Американ Фәлестиндәге тормыш Газадагы камалышта калган фәлестинләрнең чын барлыгыннан бөтенләй башка төрле. Бекс Газадагы Израиль бомбалаулары турындагы хәбәрләрне күзәтеп бара. Ул мәрхүм кайын анасының төбәктә эшләүче шикләрсез табиблар кебек оешмаларга ярдәм иткәнен белеп ала. Кайын анасының үлеменнән соң ул һәм ире әле һаман бу оешмалардан хатлар ала. Ләкин күбесенчә Бекс һәм авылның башка кешеләре якын көнчыгыштагы Фәлестинне җимерүче берлешләрдән ерак торуларны әйтә. Америкадагы Фәлестиндагы тормышлары әкрен һәм барысы да тыныч, хәтта полиция өчен аларның иң зур вазифасы 80 яшьтән узган узак еллар буе җирле хакимият башлыгы булып торучы Пэт Шовилд күзәтүендә юлларда тизлек арттыру өчен штраф язу. Авылда
артык туристик урыннар юк. Бекс лайыклы ялда шуңа күрә көннәренең бик тыгыз булмавын әйтә. Ул күптән түгел авылдагы опера бинасын яңырткан тарих җәмгыяте өчен ирекле үз ихтыяры булып эшли. Бүген авылның Трипат Вьюсорда иң күп яратылган активлык бик бийик кыядан Вабыш елгасының гаҗәеп күренешен күзәтү һәм Хелт конфет музейын карау. Бер интернет-блогеры шулай ук авылның 3 көнлек радио фестивален мактаган. Анда жанны, күңел ачу, трактор тарту ярышлары һәм башка күп нәрсә бар икән. Бу ике Фәлистин һәм географик яктан һәм тәҗрибә ягыннан бер-берсеннән ерак торсалар да, Американ авылының тарихы Фәлистиннең бай мирасын һәм легитимлыгын раслый. Белүбезчә, 1948 елда Израиль Фәлистиннән аерылып чыга. Шуннан бирле сионистлар еллар буе тарихи Фәлистиннең хәтерен юк итәргә тырышалар. Алар хәтта Фәлистин исемендә берни булмавында алга сөрделәр. Шуңа күрә Аккыш уртасында Фәлистин исемле 100 еллык авылның булуы Израиль дөнья картасында пәйда булганчы ук бик әвәлдән Фәлистин җирләренең һәм халкының булганлыгының дәлиле. Әлегә менә шулар. Безне тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр тик шуның өчен һәм мәгълүматлы булыгыз, хәбәрдар булып торыгыз. Бу подкаст ТРТ World'тагы Ezgi Töper мәкаләсе нигезендә әзерләнде. Мен еллыкның беренче ширеге. Яңа 1000 еллыкның тәүге 25 елында булган әһәмиятле вакыйгаларга күзәтү ясыйбыз. Авропа һәм дөнья тарихында тәэсире озак еллар дәвам иткән Кызыл май вакыйгалары 1968 елның 22 мартында Франциядә башлана. Парижның Нантер университетында Америка Кушма Штатларының Вьетнамдагы сугышына каршы чыгучы, Франциядә генераль Шарль де Голль идарәсен тәнкыйтьләүче һәм мәгариф реформасы таләп итүче студентлар уку йортының беренче аудиториясын басып ала. Университет җитәкчелеге якынча 150 протестчы өчен кампуска полиция чакырганнан соң вакыйгалар тиз арада үсә һәм ил күләмендә студентларның бойкотлары һәм эшчеләрнең ризасызлык чаралары башлана. Студент бойкотлары Франциянең башта күрше илләренә, аннары Атлантик океанны узып, Америка Кушма Штатларына барып җитә. Сәясәттән сәнгатькә кадәр бик күп төрле аланнарда үзгәрешләргә китергән 1968 елгы вакыйгалар җәмәгатьчелек тормышына шәхси үсеш һәм иҗат, антимилитаризм, индивидуализм һәм феминизм шикелле яңа төшенчәләр китерә. Яңа 1000 еллык башлануга көнбатышлы дәүләтләр гарәп язы дип аталган процесс Төньяк Африка һәм Якын Көнчыгыш илләрендә киң күләмле халык хәрәкәтләренең ялкынлануына китерде. Буларның берсе 1969 елдан бирле Муаммар Каддафиның тимер йодрыгы астында идарә ителүче һәм зур нефть резервлары белән күз камаштыручы Ливия иде. Сирта һәм Бенгази төбәкләрендә Каддафига каршы башланган фетнәләргә карата хөкүмәт кырыс чаралар күрә һәм армияны эшкә җигә. АКШ, Франция, Англия һәм Канада җитәкчелегендәге коалиция дәүләтләре исә Каддафиның оппозициягә каршы операцияләрен киртәләү максатыннан 2011 елның 19 мартында Парижда җыелыша.
Алар Ливия һава көчләре, һава саклану системалары һәм күбәле берлекләрне тәэсирсез хәлгә китерергә карар чыгара һәм шул ук көнне хәрәкәтне башлый. Ливиянең стратегик объектларын баллистик ракеталар белән бәрәләр. Күпмедер вакыттан соң вакыйгалар Каддафиның контроле астындагы башкала Триполи гына барып җитә һәм Муаммар Каддафи белән гаиләсенең үтерелүе белән төгәлләнә. Шулай да барлык бу вакыйгалар озак еллар узуга карамастан илдә тотрыклылыкка китермәде. Салкын сугыш чорында Фидель Кастро идарәсендәге Кубага каршы санкцияләр керткен. Тик 2014 елдан башлап мөнәсәбәтләрне җайга салу омтылышлары күрсәткән АКШ 2016 елның 20 мартында көтелмәгән адым ясый. Илбашы Барак Обама әлеге көнне Кубага рәсми сәфәр белән килә. Ул 88 елдан соң әлеге илгә барган тәүге АКШ лидеры. Обама Кубага сәфәр ясаячагын белдергәннән соң илендә бик кискен реакция белән очраша. Ул дәүләт башлыгы Рауль Кастро белән күрешеп сөйләшә, әмма аның абыйсы легендар Фидель Кастро янына бармый. Шулай итеп Барак Обама бигрәк тә Җөмһүриятче партия әгъзаларының тәнкыйтенә дипломатик җавап бирә. Берләшкән Милләтләр Оешмасы 1966 елда 21 мартны ырыкчылыкка каршы көрәш көне буларак билгеләү турында карар чыгара. Әлеге адымны ясарга 1960 елда Көньяк Африкада булган Шарпевиль кан коешы тәрә. Ул чакта 21 мартта Шарпевиль шәһәрендә полиция коралсыз бер төркем кара тәнле протестчыга карата ут ача. Әлеге вакыйгада 69 кеше үлә, 180-не яралана. Дөньядагы тәүге хатын-кыз хәрби пилот Төркиягә нигез салган Мустафа Кемаль Ататürkнең мәгънәви кызы Сабиха Gökçen 2001 елның 22 мартында 88 яше тулган көнне вафат булды. Ул 1913 елның 22 мартында Бурсада дөньяга килә. Ататürkнең юнәлтүе нәтиҗәсендә ул төрек авиация оешмасына керә һәм аны төгәлләп Төркиянең тәүге хатын-кыз очучысы була. 32 төрле хәрби операциядә катнашкан һәм исеме Истанбулдагы икенче аэропортка бирелгән Сабиха Gökçen'нең фамилиясендә Ататürk үзе билгели. Гүзәллеге һәм гаилә тормышы белән 60 ел буе сары газета битләренә тынгы бирмәгән Элизабет Тейлор 2011 елның 23 мартында 79 яшендә күзләрен мәңгелеккә йомды. Ул кинематографиядәге карьерасын 1940 елларда башлый һәм 2 Оскар бүләгенә лаек була. Элизабет Тейлорның бары рольләре генә түгел, актер Ричард Бартон белән әле үпкәләп, әле кавышып 10 ел дәвам иткән мөнәсәбәтләре һәм гомер буе 7 тапкыр кияүгә чыгуы да игътибар белән күзәтелеп барыла. Мең еллыкның беренче ширеге. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А яшьне белән 3 тапкыр w.trt.net.tr интернет адресы аша Вот из радио каналыннан тапшырыла.
Ярты саатлык тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3 һәм Түрксат 4 яшьнәре белән 3 тапкыр w.trt.net.tr интернет сәхифәсе аша Вот West радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.